Саламатсыз, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада Әлмәттә адмирал Кузнецов бюсты барлыкка киләчәк. Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән әлмәтлеләр һәм башка битараф булмаган шәһәр халкы аны китерүдә һәм урнаштыруда ярдәм сорыйлар. Кабат билгесез кешеләр Әлмәтнең иң популяр һәм танылган велосипедчыларының берсенә зыян китергәннәр. Абдулла Тукай һәм аның юлдашы Шүрәле 6 ел эчендә күпсанлы фотосессия геройлары гына түгел, ә җинаять эше фигурантлары да. Азнакай районының Ирекле авылында яңа мәчет ачылды. Төзелеш 7 ел элек башлана. Әлмәт фермеры Казанга алып килгән сарыкларда бруцеллез тапмаганнар. Тест нәтиҗәләре кичә килде. Ә моңа кадәр фермерның Казанга Корбан бәйрәменә ветеринария таныклыклары бирелмәгән хайваннар алып килүе турында хәбәр пәйда була. Сарыкларны изоляциялиләр. Массу күләм мәгълүмат чараларында Әлмәттә карантин игълан итәргә мөмкиннәр дип яза башлыйлар. По двум параметрам. Бруцеллез БРА РСК. Ике тикшеренү дә тискәре нәтиҗәләр бирде. Сарыклар сәламәт булып чыктылар. 100% отрицательно. Бруцеллез ачыкланмады. Бу 100%. Бу мәсьәләдә бернинди борчылулар да булырга тиеш түгел. Терлек карантинда торганда без башка тикшерүләр үткәрәбез. Алар 21 көн дәвам итәчәк. 15 июньдә Казанның Ризван мәчетенә Әлмәттән җирле фермерларның берсеннән корбан чалу өчен китерелгән сарыклар ветеринария табибларының шикләрен уяткан. Алар хайваннарны Татарстаннан алып килмәгәннәр дип уйлаганнар. Шуңа күрә аларны барлык киң таралган авыруларга тикшерергә кирәк булган. Шул исәптән бруцеллезга да. Җаваплы хезмәтләр хайваннарны Самар өлкәсеннән алып килгәннәрен ачыклаган. Күрше төбәктә хәлләр яхшы, вак һәм эре мөгезле терлек авырулары теркәлмәгән. Хәзер сарыкларны инфекциялар шул исәптән Себер шире булу-булмавына гына түгел, ә гельминтларга да тикшерәләр. Барлык экспертизаларда тискәре нәтиҗәләр күрсәткәндә аларны вакцинациялиләр, чиплыйлар һәм мәгълүмат базасына кертәләр. Хәрби диңгез флотында хезмәт иткән әлмәтлеләр һәм башка битараф булмаган шәһәр халкы адмирал Кузнецов бюстын китерүдә һәм урнаштыруда ярдәм сорыйлар. Аны паркта куярга һәм хәрби диңгез флоты көнендә тантаналы рәвештә ачарга телиләр. Бу датага кадәр бер атна калып бара, ә бюст әле алып кайтылмаган. Монтажлау да чыгымнар таләп итә. Моряклар ярдәм сорыйлар. Мемориал илебезнең героик үткәнен искә төшереп торачак диялар. Третий сделаю выше, а потом уже синее все будет. Совет флота адмиралы Бөек Ватан сугышы геройы Николай Кузнецов истәлегенә паркта мемориал урнаштырырга телиләр. Ул инде әзер һәм әлегә Краснодар краенда, аннан аны Әлмәткә күчерәчәкләр. Это вот сейчас данное состояние этого памятника, все сделано на собранные деньги моряками, членами клуба моряка запаса города Альметьевска. Сами выбивали место через администрацию, через руководство городского парка, забетонировали, установили бордюры. Сейчас в данный момент идет укладка плит керамогранитных. Николай Кузнецов Советлар Союзы геройы Германияның СССРга һөҗүме алдыннан 22 июньгә каршы төндә флотны тулы хәрби әзерлеккә китерү турында боерык бирә. Бу корабларны һәм диңгез авиациясын югалтудан саклый. Эшнең күп өлеше артта калды. Берничә көннән бюст килер дип көтелә. Әмма һәйкәл куюны тәмамлау өчен финанс ярдәме кирәк. Аны экранда күрсәтелгән телефон номеры буенча күчерергә була. Совет клуба моряков запаса «Фарватер». Фарватер запастагы моряклар клубы советы сезгә Советлар Союзы геройы, Советлар Союзы адмиралы Кузнецов Николай Герасимович һәйкәлен урнаштыру өчен хәйрия финанс ярдәме сорап мөрәҗәгать итә. Без Бөек Ватан сугышы ветераннарының диңгездә данлыклы җиңү адмиралы белән сугышта катнашучыларның боерыгын үтибез. Родина! Корабль! Командир! 100 яшендә ул яңалыклар карый, газеталар укый һәм намазларын калдырмый. Булар барысы да Нәсимә Касыймова турында. Ул бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Тыл хезмәтчәне, ветеран сынаулардан торган гомер кичерә. Әмма моңа карамастан тормышка мәхәббәтен саклап кала алган. Самое главное, чтобы настроение был сон. Нәсимә Касыймованы котларга район башкарма комитеты башлыгы Айдар Каюмов, ветераннар советы әгъзалары, туганнары һәм якыннары килде. Баршаларга рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Шундый матур яшәйсез. Урамнарга шөкер, вакытым бар.
Бейенім бар. Kitaplarını okuyayım. Gevitini kaldırmayayım. Benim için 2 geviti var. Endi kitapni o'qiysiz? Ha? Kitapni endi o'qiysiz, kitaplarni. Ko'rarmikin. Namozdasiz. Ул гомер буе эшли, соңгы елларда пенсияга кадәр район башкарма комитетының социаль тәэмин итү бүлегендә белгеч булып хезмәт куя. Ирен иртә югалта, 2 баласын үзе үстерә. 5 ел инде улы һәм аның гаиләсе белән яши. Бүләкләре, медальләре һәм рәхмәт хатлары бар. Сама разговаривает вот. Ул үзе сөйләшә, йөри, без аның өчен татар телендә газеталар яздыртып алабыз, ул барысын да укый. Төнге сәгать 2дә үк торып басып намаз укый. Телевизор карый, яңалыкларны бик ярата. Сәясәтне ул яхшы аңлый, бездән начарак түгел, барысын да аңлый. Бүгенге көндә районда 100 яшын тутырган 12 ветеран бар. Әлмәт юлларында 3 кеше хәлак булган. Мондый мәгълүмат юл хәрәкәте иминлеге комиссиясының чираттагы утырышында яңгырады. Елның 5 айында 38 кеше зыян күргән, 31 юл транспорт хәлакәте теркәлгән. Күбесенчә кешеләр төбәк юлларындагы аварияларда хәлак була. 3 юл транспорт хәлакәтенең 2сендә үлем очрагы теркәлгән. Һәм тагын бер кеше шәһәр чикләрендә хәлак була. Ул җәяүле. Җәяүләр үтүләрендә җәяүләрне 2 тапкыр бәрдерәләр. Монда төп сәбәпләр итеп без машина йөртүчеләрнең куркынычсызлык, тизлек режимын сайламавын һәм аларның кишүгә якынлашканда игътибарсызлыгын күрәбез. Шулай ук җәяүләрнең игътибарсызлыгы да роль уйный. Кабат билгесез кешеләр Әлмәтнең иң популяр һәм танылган велосипедчыларының берсенә зыян китергәннәр. Полимердан куелган Габдулла Тукай һәм аның бронзадан ясалган юлдашы Шүрәле 6 ел эчендә күп санлы фотосессиялар геройлары гына түгел, ә җинаять эше фигурантлары да булалар. Бу көннәрдә әлмәтләр чираттагы күңелсез вакыйга турында фикер алышалар. Скульптураның тагын бер элементын үзгәннәр. Тукайга велосипед белән идарә итү авыррак булачак, чөнки руленең яртысын кисеп алып киткәннәр. Хәзерге вакытта полиция хезмәткәрләре тикшерү алдыннан чаралар үткәрә һәм дәлил базасын беренчел җыю гамәлгә ашырыла. Әлеге скульптура 2018 елда урнаштырыла һәм алтын алмалар турында әкиятләр проектының беренче арт объектларының берсе була. Беренче тапкыр ул 2019 елның сентябрендә зыян күрә. Велосипед кәрҗинендәге Шүрәлесен урлыйлар. Декабрь аенда ул үз урынына кайта. Проблема яңадан куеп ясау гына түгел, ә эритеп ябыштыручыны да табу иде. Эзләнүләр нәтиҗә бирми һәм авторга үз иҗатын үзенә торгызырга туры килә. Узган ел Павел Игнатьев проект командасы белән бергә скульптураны планлы реставрацияләде. Сәламәтлек саклау өлкәсендә эшләүчеләр ак халатларын ял костюмнарына һәм күлмәкләргә алыштырып, үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Табибларны, шәфкать туташларын һәм фельдшерларны Нефтче мәдәният сараенда кутладылар. Әлмәт районында 4000-дән артык табиб эшли. Чакырылганнар арасында тармакның яңа гына эшли башлаган һәм тәҗрибәле хезмәткәрләре дә бар иде. Каждого из вас я искренне поздравляю с этим. Сезнең һәрберегезне дә әлеге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Сәламәтлек саклау ветераннарын аерым билгеләп үтәсе килә. Яшьрәк медицина хезмәткәрләренә тапшырган тәҗрибәгез өчен рәхмәт. Район башкарма комитеты җитәкчесе иң яхшы медицина хезмәткәрләрен мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Бәйрәм азагында табиблар һәм шәфкать туташлары өчен иҗади коллективлар чыгыш ясады. Быел безнең ишегалды программасы буенча Лениногорскида 16 йорт төзекләндереләчәк. Эшләр Шашин проспекты һәм Чайковский урамы буенча башланган инде. Зоналарга бүлү бара, юлларга һәм тротуарларга асфальт салына. Без капремонта нельзя, живем как хорошо должны мы жить. Мне нравится. Еще дальше вот так хорошо сделаем, еще лучше будем жить. Шәһәрнең икенче өлешендә җиңүнең 50 еллыгы урамында эшләр ахырына якынлаша. Территория асфальтланган, майданчыклар кече архитектура формаларын урнаштыруга әзер. Урам яктыртуны оештыру тәмамланды, тиздән спорт һәм балалар майданчыклары барлыкка киләчәк. Бу җәйдә Лениногорскида безнең ишегалды программасы кысаларында 16 ишегалдын ремонтлау планлаштырыла. Әлеге республика программасы гамәлдә булган вакыт эчендә 124 йорт төзекләндерелгән, шул исәптән районда 32. Ирекле авылында яңа мәчет ачылды, төзелеш 7 ел элек башлана, ә манара төзелеше 2023 елда тәмамлана. Рәсми тантанадан соң мәчеттә намаз укылды, аннары Корбан бәйрәме хөрмәтенә хәйрия төшке ашы узды.
Бер катлы мәчеттә 50 кешелек ир-атлар өчен намаз залы, имам өчен бүлмә, котельный һәм юыну урыны бар. Шулай ук монда 20 кешелек хатын-кызлар өчен намаз бүлмәсе буларак кулланыла торган уку сыйныфында күреп була. Авылда мәчет барлыкка килгәнче халык мәдәният йортында урнашкан намаз бүлмәсенә йөри. Хәзерге вакытта Азнакай мөхтәсибәтендә 52 мәчет эшли. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.